татар теле өчен көрәшәбез. Яшь матур чаклар. Кешегә озак ачуланып йөри алмый. Бик шундый коварный. Минем дә бит хаталар булырга мөмкин бит кеше. Хайпавай тәсләр килгәндер инде. Мен дә рейтингта да бар. Сез махсус шундый авыр сораулар җыйгансыз, әйме? Бер нормаль кеше алай дип яза алмый. Уларга кирәк түгел менә. Сәлам, безләр, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген кунакта кем дип уйлыйсызмы? Сара Джессика Паркер түгел, Дилә Нигъматуллина үзе. Сәлам, Дилә. Сәлам, дуслар. Дилә Нигъматуллина. Шәпшен хатын кыз. Позитив уйларга күнеккән. Кызын тәмле ризыклар пешерергә өйрәтә. Оның аккаунтында йөзләгән рецепт табып була. Игезәкләр йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең, ничек көннәрең үтәсен, шуны сөйләп җибәр әле. Аллага шөкер, барысы да яхшы. Искиткеч. Һәр вакыттагыча. Һәр вакыт шулай булып торсын алда да. Мин позитив, кайфта булырга тырышам. Миңа калса барлык кешеләргә дә бу хас булырга тиеш, чөнки инде дөньяда нәрсәләр генә юк, бәрабер дә позитив калырга кирәк. Әйе, килешәм. Инде андый позитив кешеләр булмаса, нәрсә булыр икән бу дөнья белән? Нәрсә булыр иде икән бу дөнья белән? Бигрәк тә соңгы вакытта. Шулай шул. Мин әле ишеткән идем, синең ялкын кавер бендың бар дип. Барысын да сез күрәсез һәм ишетәсез. Әйе. Менә былтыр безнең бит инде укытучы, наставник елы булды. Һәм ничектер менә шулай туры килде. Мин менә ел ахырында үземне шундый наставник, продюсер буларак үземне сынап карарга булдым. Бу дөсең әйткәндә проект ничектер үзеннән-үзе килеп чыкты. Миңа ялкын безнең инде кавер бендның солисты Илдар Харисов без белән таныштык та һәм мөрәҗәгать итте. Ничек икән иде сөйләшик әле, утырыйк әле. Ничек эшләп була икән, бәлкем дуэт. Без дөресен әйткәндә инглек дуэт эшләмәкче идек. Клип эшләмәкче идек, әйе, шундый планнар бар иде. Әмма ләкин менә шушы безнең аралашу процессында барлыкка килде төрле идеялар һәм без менә шундый матур гына иттереп кавер бенд ясап куярга булдык. Һәм безнең старт Аллага шөкер бик тиз бара. Декабрьдән башланды бу, әйме? Әйе, менә декабрьдә без инде 10 декабрьдә аның презентациясын эшләдек һәм инде шул презентацияннан соң безгә шундый күп концертлар, чыгышлар тәкъдим иттеләр һәм үзебезнең дә шундый чыгышлар барлыкка килә башлады һәм без инде яшь булуыбызга карамастан инде бик күп җирдә чыгыш ясадык һәм безнең инде җәй көнендә Аллага шөкер бик күп Алла берсә чыгышлар көтелә. Ялкын кавер бенд турында сөйләшеп киттек. Инде менә син бит инде хәзер продюсер булдың. Ничек үзеңне хис итәсең? Җырчы, син хәзер әйме, инде хәзер продюсер булдың. Искиткеч хис итәм. Миндә андый сәләтләр бар икән. Мин оештыручы, мин оештыручы сәләтләр бар иде инде һәр вакытта да. Менә продюсерлык, шундый менә үземнең тәҗрибәмне яшьләргә тапшыру миңа бик ошый. Һәм Аллага шөкер безнең коллективта да шундый яхшы атмосфера, мине бик хөрмәт итәләр. Мин әйтәм бит инде алар белән шулай. Мин аларның әниләре кебек. Шулай да инде яшь, менә алар белән яшәрәм. Менә олы кешеләр яшьләрдән дә тәҗрибә ала бит. Чөнки без бер төрле иттереп фикер йөртәбез. Яшьләр алар бөтенләй икенче. Хәзер икенче замана. Менә яшьләр икенче төрле иттереп уйлыйлар, фикер йөртәләр. Һәм мин алардан шулай өйрәнәм. Шулай итеп бер-беребездән өйрәнеп, рәхәтләнеп яшәп ятабыз. Менә синең җыр иҗатыңа килгәндә ниндирәк яңалыклар бар икән? Яңа җырлар бәлки булыр? Шулай ук инде әлбәттә параллель рәвештә мин үземнең иҗатым өстендә дә эшлим. Шундый зур хәзер юбилейга әзерләнәм. Алла бирсә инде ул юбилейда минем кавер бендым да чыгыш ясаячак, катнашачак, әлбәттә һичшиксез. Минем юбилей
не уңайдан деп әйтергә кирәк. Без бит инде күбрәк Булат белән бергә чыгыш ясыйбыз сольный концертларда. Безнең бик күп еллар дәврендә безнең сольный концертлар нәкъ безнең Булат һәм Дилә Нигъмәтуллиннар проекты абыйлы сеңелле проект булды бит инде. Минем менә сольный концертым аерым махсус үземнең генә булган иде 2005 елда беренче тапкыр Камал театрында. Һәм менә нәкъ 20 елдан соң мин бу сольный концертны кабатларга телим. Менә шуңа әзерлек бара. Мин инде алдан ала әзерләнәм. Чөнки инде бик күп еллар безнең сольный концертлар үземнең генә түгел, әле Булат белән дә инде шулай туры килде. Ничектер үзебезгә менә бераз ял эшләп тордык. Күптән инде сольный концерт эшләргә юк. Һәм менә шушы бүтән көчне хәзер шуңа җибәрәбез. Шуңа җибәрәм, шуңа әзерләнәбез. Шуның өчен быелгы ел ничектер менә минем иҗади ел булыр дип. Шулай дип уйлыйм менә. Иҗатка бай ел бар. Шулай булыр дип уйлыйм. Миңа калса бу концертлар тагын да күбрәк кеше җыеп, тагын да күбрәк эмоцияларга бай булыр дип. Амин, шулай булсын. Шулай булсын дип калабыз. Миңа калса без синең белән уенга күчәргә әзер. Мин сиңа кагыйдәләр сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Дуслар, без беренче сорауга күчәбез. Безнең гомер клибында. Ул инде бик элеккеге клип, әйме? Бик элеккеге клип. Сез анда Булат Нигъмәтуллин белән бергә җырлыйсыз ул җырны, бергә сеңлекәшне һәм абыйны эзләшәсез инде. Әлеге клипта син инде телефон белән, кесә телефоны белән кулландың икән. Аның маркалары синең экраныңда. Ул Nokia 5610, Nokia 3310, Nokia 8110 яки инде Nokia 5140. Кайсысы икән? Бик авыр сорау бу. Әйе. Ләкин мин гомумән гаджетларда бик көчле түгел дип әйтергә кирәк. Әле дә хәтта сорасагыз сезнең айфоныгыз нинди дип мин әйтмәскә мөмкин. Ул каралы кызыллы иде, шуны әйтә алам сиңа. Ул минеке булган микән гомумән? Әйтә алмыйм, ләкин клипта син аның белән кулландың, шуны гына беләм. Мин монда бары тик күзне йомып әйтеп төртеп кенә әйтсәм инде. Яры яхшы булсын Nokia 3310. Nokia 3310. Әйе, шул миңа сан ошый. Ошый. Миңа да бик ул ошый, һәм без җавапны алдык. Дөрес җавап. Беренче җавап булмады бу. 5610 булган. Каян беләсең инде мондай сорауларны? Безгә кирәк синең дөрес җавап бирмәвең. Шулай, чөнки сез мине хәзер. Әйе, нәрсәдер булачак хәзер. Күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә? Нәрсә сөйләсең килә? Беренче булып, дөреслекме, әллә гамәлме? Дөреслек. Дөреслек булсын. Дөреслеккә сиңа сорау бирәм. Лейна белән сезнең арада кайчандыр аңлашылмаучанлыклар килеп чыккан иде. Әлеге ситуацияны ничек чиштегез? Нинди ысуллар белән чиштегез? Шуның турында безгә сөйләп китәле. Гомумән бу конфликт турында. Бу конфликт чынлап та бик четерекле. Чөнки монда безнең кызганычка каршы шәхси мөнәсәбәтләр кушылды. Алар да кушылды. Әйе, менә мин бик күп еллар эшләдем бит Зөфәр абый белән, аның җырларын гына җырлап түгел, чынлап та аңа хөрмәтем бик зур, һәм аңа буларак хөрмәт минем берничектә теге кимемәде, әмма ләкин һәрбер яктан, минем яктан да, Зөфәр абый ягыннан да, Лейнаның продюсерлары ягыннан да булды, миңа калса шундый хаталар. Һәм ул хаталар менә шундый бик ямьсез гамәлгә китерде. Ул ситуация чынлап та чын мәгънәсендә бик ямьсез ситуация булды.
минем аны искеде төшерәсе килми. Ул шундый чынлап та судка китерде. Теге кайбер эстрадада сөйләп йөрделәр бит инде менә судлар булды, фәлән фәсмәттән дип, һәм инде ул зур конфликтларда безнең эстрадада судлар хәтта булмады да, судка килеп җитмәде. Әмма безнең ситуациядә, нәкъ менә судларга йөрергә туры килде. Мин инде әлбәттә үзем булмадым ул судларда, минем бары тик минем юрист кына булды. Ләкин нәтиҗәдә хәзер безнең нәрсә? Без соңгы процесста инде җиңдек дип әйтәме соң инде. Алар бит инде миңа судка бирделәр акча, миннән таләп итәргә инде. Алар ул акча таләп итә алмадылар һәм инде килеп чыкмады аларның нәрсә алар теләделәр, аларның продюсерлары. Аның монда Лейнаның гаебе бөтенләй юк, чөнки анда инде эш иттеләр аның продюсерлары. Шунда ук эшледер Гүзәлия ул вакытта аның саунд продюсер иде мисың, инде мин точно әйтә алмыйм. Ләкин инде ул вакытта Гүзәлия дә йөридер Лейна белән. Һәм Гүзәлия белән безнең арабызда ничектер бузылды шул вакытта. Мөнәсәбәтләр дә ничектер бик ямьсез сүзләр дә әйтелде миңа карата. Һәм миңа калса, бу булай булырга тиеш түгел. Нинди пиар өчен булса да, нинди син һәм менә шушы безнең бүгенге көндә эстраданың без бит инде төрле пиар белән анда хайп белән кулланабыз. Һәм кай вакытта ничектер түбәнгә төшәләр күп җырчылар. Андай беләр булмасын иде дип әйтәсе килә. Миңа калса бу шулай төшүнең шул гына инде хайп кына миңа калса сәбәбе. Мин дә уйлыйм, бу хайп өчен дә эшләнгәндер инде. Мин дә уйладым, булар мен әйтәм, хайпавайт итәсләр килгәндер инде дип. Һәм алар миңа менә шулай чыккач, нишләп инде мин үземнең мәсәлән социаль челтәләрдә аны турында сөйләргә тиеш түгел дип мин дә чыгардым. Һәм менә шуннан китте инде күперде, һәм судка килеп, алар мине судка бирделәр инде. Бүгенге көндә без инде барыбыз да теге официаль рәвештә анда дуслашып, нитеп йөрмәсәк тә, мин шундый яхшы минем бар үземнең инде мин әйтер идем, сәләтме инде бу яхшы сыйфатым бар. Мин кешегә озак ачуланып йөри алмыйм. Мин дә шулай. Мәсәлән, мин ачулансам да, менә мин шуны ачуланырга мөмкин инде. Һәм мин берникадәр вакыттан шул кешегә килеп кочаклап, сәлам әйтергә мөмкин. Бар бит шунда теге озак ачуланып йөргән кешеләр дә бар. Мин хәтта онытам. Менә бер кешегә дә озак ачуланып йөргәнем юк. Мин аны ләкчән оныттым. Әлбәттә инде ул кешеләр белән аралашам. Барысы да яхшы. Барысы да яхшы бетсен. Монда судта да эш түгел. Иң мөһиме, миңа калса, менә шушындый җырларга суд гомумән булырга тиеш түгел. Бу инде популярлашкан ретро җырлар өчен судлашып йөриләрме инде? Киресенчә, аларны җырларга кирәк. Лейна үз стилендә җырлый. Мин үз стилемдә җырлыйм. Алсу Исамиева гомумән икенче төрле стилдә җырлыйдыр. Бәлкем тагын бер кавер бенд аны хәзер икенче төрле иттереп җырлар. Һәм гомумән бүгенге көндә татар теле бетеп бара, әйеме? Без инде үз татар теле өчен көрәшәбез. Мондый шундай киресенчә татарча җырлар күбрәк яңрасын, күбрәк кешеләр аларны җырласын. Һәм инде гомумән бүтән андый судлар һичшиксез булмасын иде дигән менә минем теләк. Шундый тулы җавабың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Без инде синең белән күчәбез киләсе сорауга. Бер социаль челтәрдә история Нигматуллиной хэштеги астында күпме пост бар икән? Синең җавап вариантларың. 11, 13, 15 яки 17? Так. Мин чыгарган пост бирендә, мин ничек яздым икән мин аны?
Не ол хэштег әйе. Әйе, хэштег. Ярый 11 булсын. 11 булсын деп ойлайсың. Ярый, біз жауап алдық сенен һәм бір жауап. 17. Білесің бе шуны? 17. Сенде 13 сторис, 13 пост бар. Әлеге хэштег белән. Ләкин әле ул постны башка социаль челтәрләргә түгел, менә башка аккаунтлар алган. Һәм шул хэштегны куйган. Һәм менә шундый хэштег астында 17 пост бар. Тагын дөрес түгел инде, әйеме? Әйе, тагын дөрес түгел, һәм без синең белән күчәбез. Дөреслеккә яки гамәлгә? Нәрсә сөйлисең килә? Бу юлы гамәл булсын, ярар. Мин сиңа синең образларың белән фотографиялар әзерләдем. Әлеге образларга комментарийлар бирергә кирәк булачак. Бу татар дискотекасы иде. Бу образ шундый җыелма образ. Шалбары бер костюмнан, үсте икенче костюмнан. Шундый. Чөнки һәр вакытта да инде төрле образларда чыгара кирәк бит инде, кубатланырга. Теләмисең инде. Кубатланасы килми. Һәм бу шундый җыелма образ булды. Монда минем бу шундый күлмәк минем. Күлмәкнең шундый итәге бар инде. Бу үсте шулай ук икенче костюмнан. Өч образдан бер костюм. Мин шулай яратам кушырга. Мин бу менә мәсәлән элементларны мин әле дә кулланам, икенче карак костюмга кулланам. Бу минем шулай ук икенче моны башка киядерим мин ингелек. Татар дискотекасы. Хәзер менә шулай итеп киенеп чыгар идегез. Хәзер инде юк. Чөнки һәрбер киемнең үз вакыты бар. Хәзер инде миңа килешмәйде дип әйтер идем. Күңел халәтемдә икенче төрлерәк, бу инде яшьләрскирак. Әйе. Дискотекләрчә. Дискотекләрчә, һәм аннары мин монда инде күпкә яшьрәк тә. Ярый, икенчесенә пешалабыз. Киттек. Бу минем күлмәк әле бар, күлмәкләр дә бар минем. Шундый башта мен чалма, ой, ничек матур образ. Миңа бик ошый. Хатирәләргә кайтасың. Менә шундый ябык, матур, сылу. Син әлдә бик ябык, бик матур, карагыз әле. Вообще, минем плюс мыңа карата плюс 6 килограмм. Хәзерге. Шуның өчен инде тыелмый. Бу образны миңа теккән иде Лейсән Хаҗиева. Сизелеп тора бит инде, аның стиль, шундый татар, милли. Инде шара иде бу. Бу Шаллыда концерт. Концерт костюмы. Әйе, бу менә Шаллы гримеркасының знаменитый баскычлары. Бәлки безне Шаллыдан караучылар булса, алар белерләр. Алар беләләр, инде беләләр. Ярый. Киттекме? Рәхмәт, без киттек. Әйе. Бу инде минем яшь вакытлар. Менә мин бит инде хәзер чәчне кабаттан кайттым үземнең блондка дип әйтергә кирәк. Бу менә минем как раз таки блонд вакытларым. Ой, җәмәгать, бу бер 17 ел элек инде. 17 ел элек. 16-17 ел элек. Бу минем күптәнге 16-17 ел элек синең җырларыңны тыңлап, ком сәгать, бәллүр савыт, менә шушы ком сәгате, бәллүр савыт вакытлары инде. Тыңлап үскән чакларым. Яшь матур чаклар. Ярый. Бу фотосессия. Просто фотосессия, әле исемдә дә әле Наил Зиединов мине фотога төшергән. Сәлам сезгә. Әйе. Наил Зиединовка сәламнәр. Караса әгәр дәйме? Әйе, әлбәттә. Бу инде күренеп тора. Бу безнең ниндер солянка. Бу күлмәкне мин шулай ук бик яратадырым. Шушы менә солянкадан соң баннер янындагы фото. Чираттагы безнең образ бу премия. Бик экстравагант. Мин монда. Бу безнең образ бер стилист. Монда Казандагы бу минем шундый
Бик матур образ. Миңа бик ошый. Шулай ук. Хамында бирек те миңа ошый минем макияж. Бик үзенчәлекле. Вера Григорьева белән без моны эшләгән идек, мин тәкъдим иттем. Бу макияж трендовый макияж. Дип әйтергә кирәк, чөнки хәтерлисезме, былтыр булган иде, мин бәлкем ялгышамдыр да, показ булды Миланда, менә бүтән модельләр стрелка белән чыктылар. Һәм шуннан соң шунда тренд китте, калын стрелкалар күп кеше эшләде, һәм бу трендны мин кулланырга булдым. Сезгә бик килешә? Бу шулай ук менә шундый макияж белән, шулай ук шушы премия көнендә без эшләгән идек фотосессия. Тиз генә. Ләкин бу образда син премияга килдең. Мин премияга чыктым бу образ белән, эт белән. Мин кызыл келәм буенча уздым да, һәм тиз генә бар без фотосессия эшләп алдык. Бу Кремль урамында эт белән Reels төшереп алдыганда без һәм фотосессиялар эшләп алдык. Шундый матур образ. Әлеге образда сиңа эссе булмады микән? Бу образда бик эссе булды һәм бу образ бик шундый коварный образ булып чыкты. Мен анда аның турында бик күп яздылар инде. Мин бит инде машинадан чыктым. Мин машинадан чыкканда минем орттагы менә шу күлмәк бөгәрләнеп калган булган. Һәм бик кыска. Мин бит инде күрмим арттан. Мин төшердем кебек инде үземчә анда. Ул бит кожа, шундый теге кожа кебек инде туқма, ул бөгәрләнеп калганда, минем анда артта шундый кыска иде. Аның турында бик күп яздылар инде. Ләкин нишлисең инде шундый каверзный моментлар була инде кай вакытта. Әле бит бу җәйкне эссе кожа булгачыннан тагын да эссерәк. Ну, ул беләсеңме ничек? Аның менә онылары, куллары, анда бик җиңни. Һава йөри. Һава йөри. Рәхәт. Бик эссе булып тоелса да, бик алай ук теге үлеп китәрлек эссе булмады инде, ярый, түзәрлек. Аллага шөкер. Аңа гына түзәбез инде. Менә бу образлар турында сөйләшкәченнән шундый бер сорау туды минем башымда. Синең бар микән стилистың? Синең белән кием сайлаучы кеше? Минем стилист, айрым стилист юк, мин төрле стилистлар белән эшлим сәхнәдә, әмма ләкин тормышта мин кулланам стилистның мөрәҗәгать итәм стилистка бик күп еллар инде без дустан мөнәсәбәтләрдә Галия Сафина белән ул мин теге сорауларым булса гел аңа шалтыратам инде, мәсәлән бер җиргә барасы булса инде костюм теге тапшыруга барасы булса кайдыр, менә шулай менә мәйтеп барсам ничек булыр икән дип инде яисә инде без аңа бик еш булмаса да кибекләрдә йөреп кайтабыз инде. Чөнки стилистның кырыйдан теге күрмисең бит инде үзеңне. Барыбер стилистның күзәллавы менә сине күзәтеп торуы, булыша һәм әлбәттә андый кеше булуы бик яхшы һәм рәхәт кирәк. Мин дә шулай уйлыйм. Кызлар, сез дә әгәр дә стилист киенәсегез килсә, матур иттереп, стилистка мөрәҗәгать итегез. Менә шулай киенәсегез килсә, матур итеп. Ой, Дилә, рәхмәт сиңа бик зур әлеге комментарийлар өчен. Һәм инде без күчәбез киләсе сорауга. Синең бер социаль шелтәреңдә актуаль түгәрәкләр бар. Әйме? Анда рецептлар актуаль түгәрәге бар. Менә шул актуаль түгәрәк эчендә күпме сторис бар икән. Синең җавап вариантлары. Сез махсус шундый авыр сораулар җыйгансыз, әйме? Менә карап утырам инде мин санап. Мен үзем белмим. Менә бүген кайткач санарсың. Мин соннарда бик ялгышам һәм белмим. Син миңа калса шалтырата аласың. Яки миннән матур итеп елмаясың да миңа. Мин ике дөрес булмаган җавапны алып атам. Дилә Нигъмәтуллина миңа үзенең матур елмаюын күрсәтте һәм мин ике дөрес булмаган җавапны алып атам, дуслар. Без алып атабыз беренче һәм өченче вариантны. Кайсысы кала безнең 2 һәм 4? 40 яки 46? Так. 40 яки 46, әйме? Ярык нәрсә булсын икән? 40 булсын. 40 булсын. Ярый, без 40 дигән җавапны алдык.
Һәм дөрес жавап. Ура! Ниһаят. Ниһаят, без дөрес жавап алдык синнән. Мин әлбәттә инде бу сорауны берсен дә белмим. Мин просто оттым. Менә, Оттым. Ура! Без сиңа кул чабабыз. Минем чөнки интуиция гадәттә бик яхшы, ә бүген минем хәтта интуиция да миңа ярдәм итми. Менә бит. Безгә килгәч шулай буладыр инде ахырсы. Инде яра бирегез сорауларыгызны. Юк, без икенче сорауга күчәбез. Аннары соң берсендә әзрәк хата ясасаң, менә шунда инде дөреслеккә гамәл көтә. 9 ел элек переведи тапшыруына килгән идегез. Булат һәм син. Әйе, хәтерлим. Килгәнемне хәтерлим. Сорау менән инде. Әлеге тапшыруда нинди тема юк иде? Үсемлекләр, календарь, тарих яки сәүдә. Нинди тема юк иде. Бәлки кайсындыр хәтерлисеңдер. Аны Илсурабый Хәтерлим. Нафиков алып бара, Илсурабый сиңа бик зур сәлам. Әйе. Мин аны сәләттән беләм. Әйе, беләм, хәтерлим. Мин хәтта хәтерлим нинди киемдә идем мин анда. Әйе. Ак киемдә идем, Әйе, анда ак киемдә. кызылы розочка. Нишләп хәтерлим? Чөнки күптән түгел миңа ул фото ничектер килеп чыкты социаль челтәрдә. Һәм әйтәм, так. 9 ел элек. 9 ел хәтта узган. Субханалла. Менә бит гомер уза. Гомер уза. Шуны әйтмәкче генә идем. Так. Яхшы, ярый, булай дип җавап бирик. Мәсәлән, календарь юк иде. Календарь юк иде дип уйлыйсың. Юк иде дип уйлыйм. Без шулай дип әйтәбез. Бәлкем, шулай. Һәм дөрес җавап. Үсемлекләр юк иде. Әлеге 3 тема бар иде барысы да. Шуңа күрә без күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Нәрсә сөйлибез инде менә хәзер? Дөреслекме, әллә гамәлме? Да булсын дөреслек. Дөреслек. Синең социаль челтәрләрдә реклама ясау, реклама кую, синең аккаунтыңда ничә сумга чыга икән? О, Менә шундыйрак сорау. Син безгә төгәл суммасын әйтмәскә дә мөмкин. Диапазонын әйтсәң дә ярый. Әгәр төгәлне әйтсәң, әйбәтрәк була инде. Бу бит әле тора аның авырлыгыннан һәм конкрет нәрсә эшләргә кирәгеннән. Әйе, алар нәрсә сорыйлар. Анда бит инде бар, мәсәлән, сторислар инде, яисә инде пост, яисә ролик, рилс кебек әйберләр. Менә мәсәлән, кибеткә син килдең дә, синнән реклама сорадылар хәзер. Шул кибеткә реклама сорадылар. 10 меңнән 30 меңгә кадәр. 10 меңнән 30 меңгә кадәр. Җавап алдык. Без әлеге җавап белән бик канәгать. 2018 елда реально времяда басылган яңа ел чараларында эстрада артистлары чыгыш ясауда күпме акча эшли икән дигән рейтинг бар. Һәм ул рейтингта Дилә Нигъмәтуллина исеме ничәнче урында икән? Бу 18 ел, шуны әйтергә кирәк. 18 ел. Әйе. Яңа ел чараларында гонорар алу буенча син әлеге рейтингта? Менә рейтингта да бар хәтта. Бар. Менә ничәнче урында икән? Киреп карарга кирәк булыр әле. Шалтыратсам була бит, әйеме? Була, әлбәттә. Синең җавап вариантларың 32, 33, 34 яки 35. Бигрәк ни соңгы рейтингта икән мин. 18 ел. 18 ел. Анда Булатта кырыенда гына. Янында гына. Шулай да Үзең беренчеләп әйтеп карый, үзең ничек дип уйлыйсың? Аннары соң әгәр дә инде уйласаң, шалтырата аласың. 33 булсын. 33 булсын. Әйе. Просто нәрсә беренче башка килде, шуны әйттем. Кайсы шада шуны әйттең? Әйе. Бүтән уйламыйбыз, шалтыратып тормыйбыз. Юк. Шалтыратып тормыйм. Ярар. Без шалтыратмыйбыз. Вакыт әрәмитмибез. Шуңа күрә дөрес җавап, дуслар. 33, менә бит. Син әйттең интуиция бит эшли минем. Менә иң беренче нәрсә турында уйлыйсың, менә шуны әйтергә кирәк. Уйларга кирәк түгел. Менә әйт, уйлад, күрдең, әйт, уйладың, әйттең. Всё.
Менә сезгә лайфхак диләде. Уйладың, әйттең, битте китте шуның белән. Без хәзер инде аткан ук. Битте китте. Дилә шундый матур итеп утыра. Мин богиня, име? Мин сиңа шундый сокланам, син шундый матур хатын кыз, вообще просто. Матур итеп утыра, ул шулай гына уйлап утыра вообще. Менә кызлар, сезгә менә урнәк просто фотография, и шуны сразу кабатлагыз, и всё. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Шундый матур, шундый беләем. Уф, карап туя алмыйм. Старстоп дигән сайт бар. Әлеге сайтта синең биографияң бар. Һәм анда синең беренче җиңү яулаган конкурсларың санала. Әлеге исемлек арасында өченчесе нинди булды икән? Аларның исемлеге буенча. Аларның исемлеге буенча. Ләкин бу әле дөреслеккә охшамаганда булырга мөмкин. Әйе. Шуңа күрә кайсы булды икән аларның өченче җиңү номер астында, әйе. Ешкар Алада үткән татар җыры конкурсы, День первокурсника булды микән? Белая акация конкурсы. Нинди минем турында гомумән нинди информация беләләр? Әйе, синең турында биографиялар 10 сайтта бар. Син шуны беләсеңме? Әйе, аны күргәнем бар. Миңа аны әйттеләр төрле сайтларда. Әйе. Киреп укыганыгыз бармы? Ну, бер сайтны киреп укыган бар. Адрес язалармы? Ну, алар мәгълүматны алганнардыр. Минем бит үземнең махсус сайтым бар иде. Шуннан алганнардыр инде информацияны. Эшкаралада так. Кайсысы? Ну, булай менә, мәсәлән, дөрес информация буларак, минем өченче җиңү ул Урмай моңгадыр инде. Урмай моңга булай. Алар ничек дөрес язганнардыр, юкмы белмим. Так. Белая акация конкурсы булсын. Белая акация. Ничектер беренче күз шуңа төште. Шуңа төште. Ярый, без җавапны алдык һәм бер җавап. Урмай моңы. Эх, фестиваль шул фестиваль. Бунда өченчесе шул дип тора. Без доказательствоны монда чыгарырбыз. Ярый, инде хәзер синең белән дөреслеккә гамәлгә күчәбез. Дуслар. Нәрсә сөйлисең килә бу юлы? Бу юлы гамәл булсын инде. Гамәл булсын. Гамәлне сайладык. Синең бик матур бер клибың бар. Аппак карлар клибы ул. Анда күп кенә төрле артистлар катнаша. Һәм инде ышанмыйлар да. Әйме синең героиняң ышанмый. Миңа шул винарий сабашыгамы каршыма. Әйе. Ләкин сорау анда түгел. Менә нәрсә? Анда синең комментарийларың бар ул клип астында. Монда сиңа бик шундый явыз дип язганнар. Әлеге хейтерга сиңа җавап бирергә кирәк булачак. Мин сиңа нәрсә дип язган? Хейтерларны яратабыз без. Менә бит. Бөтенесен дә бик яратам. Укыйм. Әйе. Баба Яга, натурально. Грим не нужен. Дигәннәр. Нәрсә дип әйтер идең әлеге? Миңа язганнар инде. Беренчедән бер нормаль кеше алай дип яза алмый. Менә психикасы теге бүгенге моментта син тыныч булсаң, бәхетле булсаң, әйме, бер кешедән менә бай тотып әле телефонны язырга кирәк, әйме. Шундый күп без теге гамәлләр эшлибез, әйме, энергия шуңа теге таләп итәбез. Нормаль состояниедә аны эшләп булмый. Ул вакытта инде без просто реально психланабыз инде, нәрсәдер, просто була бит инде теге негатив энергияны чыгарасы килә. Негатив энергияны шайтыр бул чыгарган инде 100% менә ул кеше. Инде канәгать түгел ул берән инде теге тормышыннан булмаса да инде берән моментта иренә ачулы булгандыр яисә инде, әйме. Әгәр дә ул мине ямсыз итеп санаса да, ул кеше, анда хатын-кызмы, ир кешеме инде аермасы юк. Ул аны язмый бер кашанда. Ул аны улида шомин бүдиле нигматулыны и все калдыра. Әмне язу ул нәкъ менә шундый состояние, ул нәкъ
халет шул моментта. Шул вакытта инде мин рөхсәт итәм яссыннар, рәхәтләнеп. Менә ул негатив комментарийларга җавап бирәсеңме, җавап кайтарасыңмы? Юк, бер кашанда ниндидер бер шундый конструктив, критика булса ул әйме, мин әле мәсәлән үземә теге итеп куям күңел түренә, язып куям. Мында мин әзрәк теге арттырып җибәргәнмендер. Мында чынлап тәз генә теге переборщила. Мында алай ярамастыр дип инде. Минем дә бит хаталар булырга мөмкин, мин бит кеше. Кешегә в принципе инде теге андай берләр хас кеше сәләтле, ялгышырга да сәләтле. Мин бит инде теге робот түгел. Шуның өчен без инде артистлар бигрәк тә гел теге кеше күз алдында булгач инде без аны турында уйларга тиеш һичшиксез. Мин кеше сүзенә карыйм, бигрәк тә инде фикерләрен укырга тырышам. Әмма ләкин ул конструктив шундый критика булса гына. Мондый ниләргә юк инде. Мин һич тә игътибар итмим, юк. Сүрәт җырына бар бит инде сүрәт. Мин җиңе яңгырамасын. Сүрәткә сүрәт. Әлеге сүрәттә сүрәт сүзе ничә тапкыр чыга икән? Ничә тапкыр бар икән анда? Ул мин әйтәм видеодан, рилстан дип. Әйтәм, анда бер фотография чыга, аннан икенчесе, аннан өченчесе. Һәм менә шул 3 фотографиядә барлыгы бергә ничә сүрәт дип язылган язу чыга. 11, 12, 13 яки 14. Сүрәт сүзе. Сүрәт сүзе. Җырда түгел, сүрәт сүзе. Так. Миңа тагын инде оттаргына кирәк инде монда. Әйе, без каршы түгел. Әйе. Ярый, 13 булсын. 13 Ярый. Җавапны алдык без. Тагын интуицион тикшереп карыйбыз. Интуицион тикшерәбез, дуслар. Һәм тере җавап. 13. Интуиция монда ташып тора. Афәрин. Әлеге видеода беренче сүрәттә 6 тапкыр языла, аннарысын 1 тапкыр языла, аннарысын тагын 6 тапкыр языла. Менә шулай. Әлеге җыр миңа калса иң шәп хитларның берсе. Әлеге җыр шуның кадәр ул менә биетә дә торган, аның мәгънәсе дә шундый. Күңелгә ятышлы, истә дә кала торган җыр. Шундый мотор җыр. Бик зур рәхмәт. Үземә дә бик ошый. Һәм менә шушы җырны без эшләгәннән соң инде минем барлыкка килде яшь тамашачыларым. Минем яшь тамашачылар арасында минем җанатарларым барлыкка килде дип әйтергә кирәк. Мин инде күптән теләгән идем шундый менә заманча бер җыр эшләргә. Һәм әйтергә кирәк, бу сүрәт җыры иң беренче булып басып тора минем рейтингларда тыңлау буенча интернетта. Нәкъ менә интернетта. Димәк, яшьләр күбрәк тыңлый бит инде. Һәм яшьләр күбрәк сорый бу җырны. Минем хәтта бер минем җанатар, ул элеклектән инде контактта язадыр инде миңа. Ул вакытта ул теге яшь кыз булмаса да инде бер 18-20 яшьлек кыз, хәзер инде аның кызы кияүгә чыкты. Күз алдыгызга китегез, инде менә ничәнче поколение инде тугры дип әйтәләр. Шундый тугры җанатар. Һәм инде ул әлбәттә минем җырларны гел тыңлый. Әле дә тыңлый. Аның кызы хәзер минем менә шу сүрәтне яратып тыңлый. Менә бит инде ничәнче поколение узып бара, ничәнче буын. Һәм инде әлбәттә бу бик шатлыклы минем өчен, мәсәлән, информация бу миңа язды. Синең иҗатыңны без көтеп калабыз. Әлбәттә инде һаман да шундый матур, ягымлы, сине дә үзеңдә күрәсе килә сәхнәдә дә шулай яңа җырларда тикшерәсебез килә. Дуслар, миңа калса без киләсе торга күчәбез. Киттек. Бик кызык әле миңа, мин хәтта дөрес җавап бирәсе килми башлады. Менә бит. Бу соң сорау булды. Соң сорау булды. Менә. Шундый без теге дискуссияга кирип киттек, маугып киттек, әйеме? Кызып киттек.
көткәндегенә бетеп киткән икән тапшыру. Минем сиңа бүләгем бар. О, бүләкләр без яратабыз. Нинди бүләк икән ул? Менә шундый матур, мөлаем, сап-сары кәнәфи. Менә шундый матур кәнәфиләрдә утырдык бит инде синең белән. Я кайткач та шундый кәнәфиләр белән безнең тапшыруыбызны искә алырсыз. Ой, рәхмәт. Супер бүләк. Монда миңа калса шундый ни куеп була. Берәр матур анда беләзекләр, йөзекләр, шундый. Бу минем шкафчикымда матур итеп урнашыр. Рәхмәт. Барлык командага, Шаян ТВ командасына сезгә поцелуйчиклар җибәрәм. Рәхмәт, бик зур. Вакыт табып килгәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Инде иҗади уңышлар теләп калабыз. Алда да матур җырлар иҗат итеп, тамашачыны да шатландырып, безне дә шатландырып, без синең концертларыңа килербез, рәхәтләнеп бирбез, җырларбыз. Бик зур рәхмәт. Үземнән дә әйтәсе килә, чынлап та мин Шаян ТВ каналын бик яратам. Сезгә шулай уңышлар телим. Сез бик зур эш алып барасыз. Безнең инде яшүсмерләргә, безнең балаларга шундый матур тапшырулар эшлисез. Бергә булыйк, аралашып торыйк. Амин. Алла берсе әле тагын очрашырга насыйп булсын. Дуслар, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз. Әлбәттә комментарийлар языгыз. Кайсы артистны көтеп каласыз? Без сезнең белән саулашабыз. Безгә бүген килде һәм китте Лилия Нигъмәтуллина. Сау булыгыз. Пока-пока.